Hayırlı kün dostlar. Туган авылым тапшыруы Чувашстандағы татар авыллары бойынша сәфәрен дәвам итә, һәм бүген без Урмай авылында кунакта. Урмай авылының документларда телгә алына башлаганына нибары 350-400 ел гына тирәсе. Һәм аның исеменең килеп чыгышы да бик кызыклы. Ул бу төбәккә хас дип әйтик инде. Урмай ул Ураз Мөхәммәд дигән татар исеменең кыскартылган Урмай дигән вариантыннан килеп чыккан. Инде шамалагансыздыр. Алдагы тапшыруларда да без бу турыда сөйләшкән идек. Бу яктагы күпчелек авылларга нигез салыну йомышлы татарлар тарафыннан булган. Һәм күп очракта авылларның исемнәре нәкъ менә шул йомышлы татарларның исемнәреннән шушында инде килүчеләрне җитәкләгән дип әйтим мен инде, әллә беренчеләрдән булып килеп утырган кешеләрнең исемнәреннән килеп чыккан. Без алдагы тапшыруларның берсендә булып узган Тукай авылының атамасы да шулай килеп чыккан. Бу ике авылның тарихлары да, бүгенгеләре дә бик охшаш. Чөнки алар бер чорда нигез салынган һәм хәзерге көндә бер авыл җирлегенә караучы авыллар. Ләкин Урмайның үзенә генә хас моңы бар. Чөнки биредә Мишәр фольклор ансамбле эшли. Һәм бүген ул безне туй йоласы белән таныштырачак. Buşki terge, kirede kalıp terge. Beskilmedik buşki terge, kirede kalıp terge. Яшьләр авылдагы туганнарына чираттан кирип кунак булып кайтканча, төп йортта бәйрәм дәвам итә. Күңел ачу төрле җыр һәм бию белән бара. Чөнки ансамбль башка төбәкләрдә яшәүче мишәрләрнең дә фольклорын барлап тора. Бу эшне мәрхүм Фәрит абый Гыйбаддинов башлап җибәргән иде. Әле 2020 елның кышында гына шушы урамнар буйлап аның татар халкына барабанны кайтарганы, булачак экспедицияләр, гастрольләр турында сөйләшеп йөргәнебез әле дә хәтердә. Татар гомер дәүләтле халык булган. Дәүләтле халыкта ничегендә ул барабан булмасын. Башта мин аны кыстатып Чуашлар шикелле, Марилар шикелле барабан дип. Гомер алганда бездә бит Урмайда күбесе төзүчеләр яшәгән. Төзүче. Менә аларның дип шундый эше күбәктә күперләр ясаганнар. Менә күперләр ясаганда анда бит иң авыры свай суы. Свай сугу üçün o bilgili bizim yerli, bizim müşterilerimiz, tüzücülerimiz barabanını kullananlar. Менә барабан сугып, инде дәрт биргәннәр. Менә улягы да бар. Бу әңгәмәдән соң да 2 елдан артык вакыт узып киткән икән. Мишәр ансамблендә дә яңа йөзләр күренә. Без озаклап төзелә дип карап киткән авыл мәчете дә сафка баскан. Тормыш дәвам итә. Урмай халкы бер нигә дә карамастан куйган максатына ирешергә күнеккән шул. Бу сыйфат бөтен татар дөньясына билгеле. Җәмигъ мәчете ачылышына Татарстан Республикасы президенты да килү моңа ачык мисал. Сезнең менә бу авылда бик зур тантана. Бу Чуваш Республикасы татарлары өчен генә түгел, бу бөтен татарлар өчен зур тантана. Менә бик матур авыл, бик матур мәчет. Авылның матурлыгы аның төзүчеләре белән дан тотуыннан килә минемчә. Мәсәлән, Җәмигъ мәчетенең архитекторы да Урмай егете. Фәрит абый тик торганнан гына субай сугышуларны искә алмады. Чыннан да, төзүче һөнәре авылның иң борынгы кәсепләре рәтендә, һәм моның сәбәбе бар. Урмай авылын чагыштырмача яшь авыл дип әйттек. Ләкин ул элек-электән нык авылда булган әле. 1795 елда, мәсәлән, Урмай авылында 100 хуҗалык исәпләнә. Һәм шушы 100 хуҗалыкта 568 кеше яши. Бер гасыр диярлек вакыт узганнан соң 1866 елларда Урмайда халык саны 2 мәртәбә арта. Хуҗалыклар саны шул исәптән арта дигән сүз. Ләкин 1795 елда шушы зур
ул чор өчен зур авылның 1240 десятина җире булса, халык саны 2 тапкыр артканнан соң да 1866 елларда җир иманалары нибары 1480 десятина генә тәшкил итә. Шуңа күрә элек-электән Урмай халкы эш эзләп читкә йөрергә күнеккән. Төзүче һөнәре читкә китеп акча эшләү мөмкинлеге бирүче кәсепләрнең берсе булганга, шулай киң таралган бу якларда. Ләкин акча читтә эшләнсә дә, ул авылда һәм авылга тотылган. Урмайдан бөтенләйгә чыгып китү гадәте әле дә сирәк күренеш. Кәсепнең төрлесен сынап карыйлар, әмма авылдан аерылмыйлар. Зирно ташыргатын Татариядан Чувашиге. Аннан соң икенче итеп кайсы якка үсә башладыгыз? Икенче итеп рынок. Центральный рынок миндә. Üçüncüsü kafe. Ana kirdik şol. Dördüncüsü avul hucalığı. 1680 hektar yer bizning. Aslanım şol maşında avulda yaşap yatabız. 50'den uzak avul hucalığında işlere gerek. Самышында тәмнесе. Урмай кешесенең яше барган сайын ул авылга ныграк бергә күрәсең. Туганнарына, балаларына да тиешле яшәү шартлары тудырырга омтыла. Күпләп йорт салуда шуннан киләдер. Мин Зәкрәм абый да үз гомерендә үз нәселенә 12ләп йорт салып өлгергән инде. Һәм туктарга җыенмый әле. Бу әтиләр йорт теп йорт. Да. Ничә тапкыр үзгәрде икән бу йортның кыяфәте? Хәзерге көнгә бу этенче тапкырга үнгәргән бака. Бу кырыйда нәрсә буласы? Монсы йорт. Тагын берәү. Да. Бу теге йортны сүтәсезме ничә тапкыр? Да, деге сүтелә. Шундый кирпичне сүтәсез. Аха. Аны кая куясыз? Монда керәме стройкага? Керми. Юлга салабыз. Каждый ата-ана баласына уже 20 yaşından uzda kayadır falan tala, şulay tırışa, cırt yasarga, şulay bir. Balalar köp bulurga diye, cırt bulgaz balalar köp bula. Balalar degəndən toyunu anlatıp bitirməyəli biz. Songa qalmadıq kebek. Qapqa tübündə Nijgar toqmaqların jırlap, kelin düşkənni kütələr olsa gerek. Кунак алу йоласы, киленне төкле аягың белән дип мендәргә яки тунга бастырып каршылау, балмай каптыру барлык төбәкләргә дә хас дип уйлыйм. Ә менә киленгә су юлы күрсәтүдән кызыклы үзенчәлекләр башланып китә бу якның туйларында. Аннан соң инде бу лиш каршы алгачтан безнең якларда шундый тоже гадәт бар, кияү белән киленне су алырга җибәрәләр. Менә без бу күренештә дә аны күрсәтеп алдык. Кияү белән килен чиләк киянтә белән кыйга баралар, кыйдан су алалар. Менә анда да тагын бер гадәт бар. Килен су алганда авызыннан кимеш акча төшереп җибәрә кыйга. Менә шушы шундый теге әйтелмеш диергә мин даны, шундый сынамыш диергәме. Шушы акчаны төшереп җибәргәстән килен чиләкне кыйдан су белән ала да, әгәр дә шушылай әйтәләр инде, әгәр дә шушы кимеш акча чиләк белән кире менсә, димәк инде ничектер тормыш бик җайлы булмаска булдыра дигән шундый әйтемнәр бар инде. Әгәр дә инде шушы кимеш акча кыйга чип китсә, чиләк белән менмәсә, димәк кияү белән кәләш бик матур тормыш итәләр дигән шундый теләктә бар инде. Мишәр ансамбле саклап торган бу якка гына хас тагын бер әйбер яулык биюендә әйтеп узыйк әле бу урында.
Аулак үй вакытында егетләр килгәч, кызлар мич артыннан гына чыгып, йөзләрен каплап, салмак һәм җыйнак кына итеп башкарыла торган, уялчанлык, тыйнаклык кебек кызларны бизи торган сыйфатларны күрсәтүче бик күркәм бию бу. Безнең якларда гына тагын бер шундый сакланып калган йола бар. Ул чәй башлый торган йола. Чәй башлыйлар, димәк, никах укыла, бүләкләр тапшырыла, савымнарны каршы алып, шулай мәҗлес башланып киткәндә, ике кыдагый чәй башлыйлар. Ике кыдагый беренчеләрдән махсус әзерләнгән чәйләрне инде чәйникләргә салалар, аларны кайнар чәйләр белән әзерлиләр һәм шушында да бер-берсенең башына төрле кеңелләрендә булган изге теләкләрен әйтеп, ике кыдагый бер-берсенең башына шулай яулык куя торган гадәттә бар инде. Бу төбәктә чәйнең ни кадәр дәрәҗәле икәнлеген Тукайдагы Коръән ашларыннан ук төшендерә башлаганнар иде. Туйда да аерым юласы бар икән. Монысы аңлашыла. Ләкин менә килен кеше кайнанасына бүләк биргәндә, аны ни өчен баш түбәсенә куюның сиренә генә төшенә алмадым. Әлегә. Бу үзенчәлекне дә ачыкларбыз, Алла бирсә. Алда сәфәрләр булсын. Аллага шөкер, күп йөрибез, күп күрәбез, күргәннәрне сезгә дә тәфсилләп сөйләп барырга тырышабыз. Хайран гына авылларны күргәч, хайран гына тарихларын барлагач, аларны үзара чагыштыра да башлыйсың тагын. Менә бүгенге тапшыруда шулай башланып китте бит. Урмай авылы Тукай авылына охшаш, ләкин Урмайның үзенә күрә бер моңы бар дип әйттем сезгә. Менә үзара сөйләшкән вакытта да, көндәлек тормышта да Нижгар ягы шундыйрак, Ульян ягы шундыйрак, Казан арты шундыйрак як дип бер сыйфат белән билгеләп куярга яратабыз без. Кайдан килә икән ул як белән якның, авыл белән авылның аерылуы? Суы шундый була микән ул авылларның, нәселләре төрле булудан микән ул? Менә уйлап йөрдем дә, миңа калса, барысы да тарихтан җәмәгать. Авылларның тарихлары аерыла. Һәм шул тарихына карап, аларның бүгенге яшәешләре дә бүтән төрле үзенчәлекле булып тора. Бүгенге көне авылның моннан 40-50 ел элек тарихта билгеләнеп, тәгаенләнеп куя инде. Әмма безгә дә уйланырга җирлек бар җәмәгать. Тагын 40 елдан туган авылларыбызның яшәеше нинди булачагын бүген без үзебез хәл итәбез булып чыга.